Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Кичә 15 май халыкара гаилә көне иде. Гаилә ул яшәешнең башлангычы, кешенең төп терәге, җәмгыятьнең рухи сәламәтлеге чыганагы. Ул җылылык, мәхәббәт, ышаныч учагы. Инде бәйрәм уңайыннан бездә бүген кунакта эстрадабызның матур үрнәк гаиләсе Динә һәм Рафаэль Латыповлар. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Хуш килдегез. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Сезне күрергә без бик шатбыз һәм әлбәттә инде соңрак булса да сезне һәм барлык телевизор караучы тамашачыларыбызны әлеге бәйрәм белән котлап үтәсебез килә. Иң мөһиме, гаиләләребез нык булсын, тату булсын һәм мәхәббәтле булсын. Һәм тамашачыларыбыз игътибарына тагын бер мәгълүмат, инде аңлагансыздыр, безнең тапшыруларыбыз турыдан-туры эфирда бара. Әгәр дә сезнең кунакларыбызга әйтер сүзләрегез, яисә сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Хөрмәтле кунакларыбыз, әңгәмәбезне сюжеттан башларга тәкъдим итәм. Бергәләп карап үтик әле. Игътибар экранга. Студиябызның бүгенге кунаклары Татар эстрадасының популяр дуэты, Татарстанның атказанган артистлары Рафаэль Динә Латыповлар. Динә ханым шәфкать туташы булырга ниятләсә, Рафаэль әфәнде журналист һөнәрен сайлый. Тик иҗатка, сәхнәгә тартылу, җырга моңга мәхәббәт үзенекен итә күрәсең. Туганнары, якыннары өчен Латыповлар аудиокассета яздыра. Биредәге җырлар көтмәгәндә халык арасында да таралып, күбесе хитка әверелә. Җырлы гаиләгә танылу алып килә. Концертлар буенча тәкъдимнәр ява башлый. Тамашачы гүя аларны 1001 җырчы арасыннан үзе сайлап ала. Бүген Латыповлар гаиләсе сәхнәдә 30 елга якын татар тамашачысын сөендерсә, гаилә коруларына 400 ел тулып килә. Һәм әлеге сюжеттагы фикерне дәвам итеп, минем инде шуны да әйтәсем килә, менә гаилә дуэтларының башлангычы да ничектер сез шикелле. Менә мин әле дә хәтерлим, кичкенә вакытта телевизор каршына басып, сезнең концертларыгызны карауымны. Ничектер сездән аерым бер гармония, җылылык биркелә, һәм әле сезнең кызларыгыз да иҗатка бик якын шәхесләр әйтергә кирәк, бит. Артыгызда җырлап биеп бастыралар иде. Менә шундый матур хатирәләр калган миндә. Менә шулай да менә мондый күркәм дуэт ничек барлыкка килде икән. Башта сез Рафаэль абый гына иҗат иткән шулай бит, аннан соң инде Динә ханым сез дә кушылгансыз. Рафаэль инде элегелектән үк үз өчен сәнгатьтә катнашып, үзләренең авылларында, мәдәният йортында эшләп килгән сәбәпле, ул электән үк сәнгатькә якын кеше. Мин инде Рафаэльгә гаиләсенә килен булып төшкәч, Рафаэль белән бергә иҗат итә башладык. Ул да инде сезне кызыктырып җибәргәндер, шулай бит? Чөнки ир белән хатын бер гаилә булгач, инде ирен кая син шунда бул диләр. Менә шул. Менә сез сәхнәгә чыккан заманда, анда бит инде худсоветлар да булган. Димәк, барысы да инде авыррак булган, шулай бит. Менә сез бу сынауларны да узгансыз. Әлбәттә, инде монда тырышлык та булгандыр, шулай бит. Һәм бүгенге көндә инде чын мәгънәсендә чын артистлар, зур артистлар дигән лаеклы исемгә лаек булдыгыз. Ничек уйлыйсыз, менә бүгенге көндә худсоветлар кирәкме икән? Әлбәттә, кирәк дип саныйм инде, чөнки бит инде ул үзеңнең теге товарыңны халыкка тәкъдим итәсең. Ул сыйфатлы булырга тиеш. Һәм менә яшьләрне тәрбияләргә тиеш, олыларны инде менә ял иттерергә тиеш. Инде кушылайм әле, кирәк кенә түгел, бөтенләй кирәк. Ничек инде ул менә каралмыйча сыйфатын һәм җыр, нәрсә җитте шуны чыгып җырлаган белән түгел бит, аның сүзләрендә карарга кирәк, киендә карарга кирәк. Чөнки җыр бит ул тәрбияли дә кешене. Һәм менә Рафаэль әйткәнчә, тәрбияви булырга тиеш. Аның дигән нәрсә җитте, заманга ярам диеп, кирәккән, кирәкмәгән сүзләр белән җырлауны мин бөтенләй кабул итмим. Ул җыр дөньясы, сәнгать дөньясы, ул халык дөньясы. Шулай булгач, әлбәттә кирәк. Димәк, инде билгеле бер тикшерү булырга тиеш. Булырга тиеш. Аннан соң минем тагын шунда әйтәсем килә, менә сезнең замандагы җырларның һәрберсе диярлек популяр, алар инде халык күңелендә, һәм бүгенге көндә дә яшь артистлар аларны яңартып җырлыйлар, яңа сулыш бирәләр. Менә хәзерге җырларның сыйфаты да шундый микән? Сезнең инде фикердә. Сыйфаты дип инде ул һәр җырның үз таләбе, үз тамашачысы бар дигәндәй. Менә безнең чакта инде ништер талгынрак җырлар җырлыйлар иде, мәхәббәт турында, авыл турында. Хәзер инде замана үзгәрде, хәзер темп
Темповой. Халыққа хәзер шундай бейте торган, дәртле, инегешне җырлар кирәк. Шуңа күрә инде яшьләребез дә инде шушы агымга ярып, тамашачының соравы буенча дигәндә, таләбе буенча менә шушы ритмга күчтеләр. Бу заман таләбе. Менә шулай да бүгенге дуэтларга да карашыгызны белеп үтәсем килә. Күзәтәсезме яшьләрне? Бәлки аларга киңәшләрегез дә бардыр. Киңәш юк инде, алай киңәш бирә алмыйбыз. Һәрберсе үзенчә матур, һәрберсе үзенчә килә халыкка. Халык кабул иткән икән, әфәрин диясе килә. Әйе, хәзер парлап җырлаучы дуэтлар бик күбәйде. Хәзер теге эшнең икесе дисәм дә була, дуэт итеп җырларга тырышалар. Димәк, халыкка шулай кирәк. Әйе, безнең вакытта Зәйнәп белән Зөфәр иде, әйме. Аннан без килеп кушылдык инде. Менә шулай нары дуэтлар бер-бер артлы китте. Менә шул күзәтәбез, тыңлыйбыз, яратабыз. Һәм менә бу урында Рафаэль абыйның иң популяр җырларының берсендә искә алып үтәсе килә. Ул гомерләр үтә икән ул дип исемләнгән, шулай бит. Менә Рафаэль абый, әлеге җыр сезнең репертуарыгызга килеп кергәч, менә шулай популяр булыр дип уйлаган идегезме? Менә инде вакытта бизнес рекордс дигән Союз студиясе бар я, алар инде менә минем тавышыма, минем хәләтемә җавап бирерлек менә шушы җырны заказ буенча Оскар Усмановтан яздырдылар. Роберт Миңнуллин сүзләренә. Һәм инде аны без яздырдык и Уфага барып, аның клибын да төшердек. Ул инде, кстати, теге Ленин бабайның музеенда иде. Ул музей хәзер Уфада юк инде. Ну, ул бит инде җыр иң беренче чиратта үзеңә ошарга тиеш. Син аны күңел халәтең аша чыгарганнан соң үзеңә ошагач, халыкка да ошый дип уйлыйм инде. Менә иң беренче жюри, иң беренче инде теге редколлегия дип әйтим инде, үзеңнең халәтең күңелең. Һәм шунда әйтергә кирәк, инде чыннан да бүгенге көндә узган барган машинадан да без әлеге җырны ишетәбез, шулай бит. Мәҗлесләрдә дә җырлаучылар саны күп, бу инде әлбәттә бик сөенечле. Әйе, мәҗлесләрдә синең җырың җырлар икән, димәк инде ул халыкчан дигән сүз, халык җыры дигән сүз. Әлбәттә. Бик зур әйбер инде ул. Әйе. Менә мин һәр вакыт сезнең сәхнә костюмнарыгызга да игътибар итәм. Моны инде сезгә мин генә әйтмимдер, шулай бит һәрбер алып баручы, һәрбер тамашачы әйтә торгандыр. Алар ничектер үзенчәлекле. Менә Рафаэль абыйның мин әле хәтерлим, хинт стилендагы бик матур бер образыгыз да бар иде, шулай бит. Инде сез басынны баш киемнәренә дә ясыйсыз. Инде Динә апаның күлмәкләре турында әйтеп тә торасыз. Сырыйлар, стилистикыз кем дип. Мин әйтәм инде менә Динә стилист минеке дип. Чөнки ул барлык образларны ул барлаучы, җитештерүче уйлап табучы. Динә апа, менә бу сәләтегез кайдан килә? Сәләте түгел инде ул. Сәләт түгел. Кирәк, таләп. Син нинди генә тегүчегә барсаң да, ул синнән сорый, нәрсә күрергә телисең дигәндә. Нәрсә күрергә телисең? Безнең бит әле кием генә түгел, безнең әле баш киеме дә килергә тиеш, әйме. Чөнки Рафаэль инде ул безнең шундый стильдә чыкты. Ул рәхәтләнеп баш киемсез дә чыгала. Әмма ләкин баш киеме белән чыкты ул беренче, аны халык шулай кабул итә. Шуңа күрә без инде костюмнарны уйлаган вакытта аңа ошасын да Рафаэльның, үзенә дә җырга да туры килсен. Һәм ничектер инде халыкка да барып җитсен дип. Ну, кием сайлау бик авыр. Халык, беләсезме, ничек кенә булмасын, ул сәхнә киемен менә гадәти көндәлек кием итеп кабул итәргә тырыша. Ул тәнкыйть бирергә тырыша. Сүз дә юк, без матур иттереп менә классик киемнән генә чыгып та эшли алабыз, әйме. Безгә килешеп торган яше, безгә туры килгән, гәүдә безгә туры килгән. Ләкин ул бит кызык түгел. Ул сәхнә костюмы, ул менә бер төрлектән аерылып торырга тиеш. Ул тәнкыйтькә дә шулай дучар булырга тиеш. Менә шулыктан кием тиктергән вакытта бик җиңелләрдән түгел. Әлбәттә, ул тәнкыйть аркылы үтә. Димәк, кием ул инде әлбәттә тамашачыны җәлеп итәргә тырыш. Ул бирергә тиеш, һәм синең җырыңны әле ачып та бирергә тиеш. Син ул киемең. Менә бу дигәндә без инде ул без аранжировкасына карап, җырына карап язылган, киелгән, уйлап табылган образ. Менә бит чыннан да сәхнәдән бик матур күренеш. Хәзер мондый сәхнә киемнәрен инде күреп тә булмый диярлек. Хәзер шулай заманлашты. Хәзер яшьләр инде эстрада стиле, ирекле стиль. Менә шулайрак киенәләр. Әмма ләкин мин әле күрәм, менә бар хәзер теге шулай кызыклы киемнәр белән, бик матур киемнәр белән керүче җырчыларыбыз бар. Тәүге чиратта барасың, карайлы киемен карыйм әле моның дип, киеменә сыкланып утырасың, җырын тыңлыйсың. Шуңа күрә, әйе, һәр җырның үз модасы, үз җырлары, үз талпынышы.
Һәм менә минем бу урында Диня апаның тагын бер таланты ачылып китте бит әле шулай, бит аны да искә алып үтәсем килә. Менә сез әсәрләр яза башладыгыз. Инде бер артлы китапларыгыз да дөнья күрә башлады. Бу сезнең өчен яңа юнәлеш шулай бит. Менә нәрсә этәрде сезне әсәрләр язырга? Бик кызыклы тарих. Әсәрләр язырга беренче чиратта уйламаганда булды. Уйламаганда бакчада мәк чәчәкләре ачылган вакыт, декоратив мәк чәчәкләре шундый матур инде. Һәм минем кайчандыр моннан ничәдер еллар элек бер танышымның шулай сөйләшеп утырганда сөйләгән үзенең тормыш тарихы исемә килеп төште. Тукталым әйтәм, мин моны социаль челтәрләрдә берничә пост астында гына язып чыгыйм әле. Менә шушы берничә пост дигәнем меңәрләгән постларга әйләнде. Халык анда кирип китү ябырылып укый башлады. Һәм моны теге ак битләрдән буяу исе аңкып торган, теге каләм, кара каләм белән язылган китап итеп күрәселәре килде. Шунлыктан инде китапны чыгарга мәҗбүр булдым. Беренче китап китте, икенче китапны сорый башладылар. Чөнки мин беренче чиратта социаль челтәрләрдә язам. Телефонда язып утырам мин аны. Менә бит ничек үзенчәлекле шулай. Теге ак кагазгә каләм белән язып утырмыйм, шул телефонда язам мин аны. Кайчан вакытым бар, тиз язып алам. Халык шуннан укый да сорый. Мин аны китап китсәмдә күрәсем килә ди. Һәм инде менә китаплар чыгарам. Менә мәсәлән күптән түгел генә чыккан китабым. Бикре мәхәббәте дип атала. Минем әсәрләрдә шунсы үзенчәлекле, мин кеше сөйләгәнне язам. Ләкин кеше сөйләгән үзәк булып барса, бер юл булып барса, аның янына бизәлеш булып, икенче образлар килеп туа. Кайсы бер саның ясалма образ, кайсы берсе икенче кешенең язмышыннан алынган образ килеп кушыла. Менә шулай әсәрләр туа. Менә бу китапларыбыз турында сүз башланган икән инде. Сез аларны үзегез сатасызмы? Үзебез сатабызмы дип. Инде китап кишән, ләкин инде хәзер безнең уже беләләр. Китап кибетләре дә белә. Яңа әсәрегез чыгамы, тамашачылар тыңлый, яңа көнне укый, сырый, яңа китабыгыз кайчан була дип. Алар инде алдан ук көтеп торалар. Заявка бирәләр. Без инде Татарстан китап нәшрияты белән дә эшлибез. Теге Дом книги теге Кушу дигән кибетләр белән дә эшлибез. Башка төбәкләр белән дә эшлибез. Башка калалар белән дә һәм милли китапханә белән дә эшлибез. Менә минем беренче китабымны бик күп алар алып китапханәләргә тараттылар. Чит төбәкләргә дә барып җитте ул. Һәм менә бүгенге көндә инде безнең килешү бара. Менә бу икенче китапны да. Чөнки укучылар кызыксына күрәмсең, шуңа күрә бик рәхмәтлемен. Дәүләтебезнең милли китапханәсенә минем китапларымны алып тамашачыга, укучыга җиткерә. Иң мөһиме менә шулай илһамланып, киләчәктә дә шулай иҗат итәргә насыйп булсын. Әле менә социаль челтәрләрегез аша шуңа да игътибар иттем. Менә соңгы елларда сез иҗат кичәләре дә оештыра башлагансыз. Һәм ул бик җылы форматта үтә икән. Аралашу форматында шулай бит. Төрлечә була инде, төрлечә була иҗат кичәләрдә. Китапханәләрдә узай. Китапханәләрдә чакыралар, барабыз. Әле менә кичә генә булып кайттык Түбән Камада. Барабыз, китап укучылар белән очрашабыз, тамашачылар белән очрашабыз. Һәм шул вакытта без инде үзебезнең концерт программасын хәзер яңа чыккан китапка нигезләнеп тәкъдим итәбез. Менә әлегә хәле булган программабызның мәк чәчәге программа булганмыса, бусы инде Бикре мәхәббәте дип аталган китапка нигезләнә. Менә бит ничек ике иҗаттагы юнәлешегез бергә үрелеп барасыз. Аннан соң сез бит әле никах мәҗлесләрендә, туйлар да уздырасыз. Менә минем күңелемдә шундый сорау туа, менә мондый мәҗлесләр вакытында менә бу пар ашыгыбрак әйләнә. Менә монысы ничек бәхетле дип тегез соклану хисләре уянамы? Төрлечә була. Төрлечә була. Без инде 40 елга якын Рафаэль белән кушылгач, инде без бу өлкәгә кирип киттек. Менә шу күрәсең инде. Кайсы бер яшьләр ашыга, ашыкмый, алар әзер булмый. Алар теге холкын йөгәнләп каламый кайчагында. Әйтәсең, ах, егет, ах, кызыкай, менә монда холкын үзгәртергә кирәк дип. Чөнки аларның үзләреннән дә бигрәк алар өчен әти-әниләр үзләрендә җаваплык тоялар. Кайсы берсен беләсең инде, менә булар инде тормышка әзер дип. Шунсы игътибарга лаек, Аллага шөкер, безнең кулыбыз җиңел. Мин аны телләп әйтә алам, минем кулым җиңел дип әйтәләм. Ник әйтәм аны минеке дип, чөнки күбрәк теге мәҗлесне алып бару минемскә кала. Рафаэль җырлап, Рафаэль җырлап тулландыра аны. Безнең 100% булмаса да 93% бүгенге көндә безнең кавыштырган парлар, Аллага шөкер, парлар никах белән яшиләр. Без кавыштырган парларның хәзер балаларын никахларын үткәрәбез без. Без кавыштырган парларның без инде теге
юбилейларында эшлибез без хәзер. Күбесенә хәзер аның инде теге 50 яшь дигән булучылар бар. 25-тә өйләнсә дә, инде менә 25 ел үтеп киткән 50 яше дисең. Менә шулай итеп үзебез кавыштырган парлар белән кабаттан очрашабыз. Экраннарга куеп җибәрәләр. Безнең ул вакытта алып барган туйлардан күренешләр шундый кызык. Менә бит безнең тамашачыларыбыз игътибарына шулай бит. Менә Рафаэль абый сездән сорыйсым килә. Шулай да менә бәхетле гаилә сире нәрсәдә икән? Бәхетле гаилә дип, аның өчен менә сорау биргәннәр, сез инде никахларда күп йөрисез, менә яшь өйрәнүчеләргә теге кагыйдәләр язылган китап чыгармыйсызмы дип. Мин аларга җавап биргән идем, әйтәм, ул андый китап инде безнең күптән язылган. Ул Коръән. Дини кануннарга таянып яшәсәң, бәхеткә ирешәсең дип уйлыйм инде. Әлбәттә инде бер-береңне аңлап, бер-береңгә юл биреп, мәхәббәттә яшәү шулдыр дип уйлыйм инде, төп асылы. Төп сире шулаймы? Гаилә бит инде үзе бер дәүләт. Кичкенә дәүләт. Менә бүгенге әңгәмәгә әзерләнгәндә мин сезнең белән бәйле бик күп интервьюларны укып чыктым һәм шунда бер бик кызыклы фактка табылдым. Анда Динә ханым Рафаэль абыегыз сөйләшмичә 5 минуттан да артыграк тора алмый дип әйтә. Менә чыннан да шулаймы, Рафаэль абый? Бу да инде үзенә күрә бер сердер, шулай бит. Инде ничек озак яшәдегез? Теге абзыйга әйтәм, мин чыгып киттем ди. Урамда җирдем, тәмәк таттым анда, һава суладым шуның кебек. Без сөйләшмичә бит инде булмый. Чыгып керәсең, бу бит инде тормыш инде алдагылай гына бармый. Шул рәвешле инде гаиләдә Бер-береңә юл биреп, аңлашып яшәүдә. Менә мин бу урында тукталып тагын бер сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Әле менә бу көннәрдә генә безнең хәбәрчебез сезнең кызларыгыз белән дә аралашып кайтты. Әйдәгез әле, аларга да сүзне биреп битик әле. Игътибар экранга. Рафаэль һәм Динә Латыйповларны җырчы буларак әйбәт беләбез. Гаилә хакында гәпләшкәч, аларның гади тормышта нинди шәхес, нинди әти-әни булулары турында кызлары Илнара белән Динара сөйләде. Әти ул бит инде августта туган Арыслан. Менә арысланнар нинди булалар? Алар иң беренче караганда шундый тыйнак, сабыр, әмма кырыста була алалар. Безнең әти дә шундый ук. Үз сүзен әйтә белә. Әни инде сәхнәдә шундый таләпчән булса да, идә ул иҗади кеше, ул бит инде китаплар яза, шундый иҗади кешеләр алар теге үзенчәлекле, үз дөньяларында яшиләр. Әни дә безнең менә хәзер бакчада, чәчәкләр белән анда сөйләшә, идә китаплар менә үзенендә кала, үз дөньясында кала, китаплар яза, әсәрләрен яза бит инде. Шуннан да соңгы елларны Динә ханым язу-сызу, әсәрләр иҗат итү өлкәсендә актив эшли. Әни ул безнең шигырьләр яза иде, аның менә күп әти җырлаган җырлары, күбесе әни шигырьләр язды. Анда нинди Илнарам Динарам менә дигән җыр бит инде бар, безгә багышлан ике кызым, ике җимешем дигән җыр. Аннарсын бик күп җырлар авторы әни. Әмма әсәрләр язмый иде. Әсәрләр язу соңрак килде. Ләкин әни үзе генә түгел, алар әти белән бергә тандемда бер-берсеннән сорашып, бер-берсеннән Рафаэль монсы ничек була әле, бу сүзне ничек дип әйтик әле, бүтән сүз белән аларның тандем. Yanım kıyılır bu tatlı tatlı suyunu sin bito Bağırım sin bito Нинди җылы сюжет карап биттек, шулай бит инде әлбәттә күңелләр дә бераз тулып киткәндер. Безгә бу ни сер кызларын чырып алганнар. Менә әйтәм бит, мин аларны шундый кечкенә итеп хәтерлим. Әле алар хәзер дә шундый ук яшьләр икән, шундый ук матурлар икән, субханалла. Хөрмәтле кунакларыбыз, инде тапшырыбыз ахырына да якынлашып килә. Миңа калса, сезне җырлатмыйча җибәрсәк, безнең тапшырулар тамашачыларыбыз аңламаслардыр. Аннан соң бәйрәм дә бит, шулай бит. Бәйрәм уңайыннан җырларгамы? Әйдәгез әле мөмкин булса. Динә, мин сине чәчләрем агарса да, әлдә яратам. Бер елмаеп карадың нигә? Картайып мин гашыйкмын, гашыйк үзеңә. Гомер үтсә дә, шаллар төшсә дә, үзеңне сөям. Картлык җитсә дә.
Әнә шулай? Менә бит мондай җырлар ишетүе үзе бер бәхеттер шулай бит Динә ханым. Хөрмәтле кунакларыбыз, инде безгә тагын бер шалтырату бар дип тә әйтәләр. Әйдәгез тыңлап узыйк әле. Хәерле көн, исән, сез тыңлыйбыз сезне. Хәерле көн. Рәхмәт сезгә шундый матур эфир өчен. Минем соравым юк, бары тик рәхмәт әйтәсе килә Рафаэль абый белән Динә апага. Без бик шат булдык безнең мәҗлесебезнең матур бизәге булганыгыз өчен. Һәм алдагы елларда да уңышлар теләп каласы килә. Рәхмәт сезгә шундый матур пар булып, яңа җырлар иҗат итүегез өчен. Бик зур рәхмәт, сау булашабыз. Рәхмәт, изге теләкләр өчен. Менә бит туйлар турында сөйләшкән идек, әйбет. Димәк, тамашачыларыбыз тыңлыйлар икән. Хөрмәтле кунакларыбыз, инде тапшырубыз ахырына да якынлашты. Бәлки тапшырубызны йомгаклап, инде гаилә елы уңайнан, шул ук вакытта гаилә көне уңайнан бәлки әйтер сүзләрегез дә бардыр. Мин тигезлек телим барларга, ялгызларга әҗер савап һәм барлык канат насыйп булсын. Шуңа күрә дә гаилә ул инде шын мәгънәсендә ул яшәеш, ул терәк, ул таяныш. Бәхетле гаиләләр күбрәк тусын. Амин. Мәхәббәттә аңлашып һәм Татарстан 24 каналын карап яшәгез. Бик зур рәхмәт сезгә матур теләкләрегез өчен, шулай безгә килеп эфирыбызны ямьләндергәнегез өчен аерым зур рәхмәтләребез. Киләчәктә дә менә шулай иҗатыгыз белән безне сөендереп торган насыйп булсын һәм гаиләгез нык булсын дигән теләктә калабыз. Сау булышабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.